Таутыл хәбәр Таратау конгресс холлында. Бында шашкалар буенча бөтә Рәсәй ярышларының төбәк этабы үтә. Мөгъҗизәле шашкалар республика беренчелегендә мәктәп командалары көрәшә. Быел катнашучылар бигрәк күп. Башкортостандың 17 районынан 28 команда үз көсен һынап карарга килгән. Улар арасында шашкалар буенча төрле бәйгеләрдә иңгән тәҗрибәле ярышчылар һәм был спорт төрө менән бары тик кызыксынган укучылар да бар. Һәм монда җыелган кызлар-малайларны бер үк максат берләштерә: үз командаңа җиңү китерү. Миңа монда әсәем килергә кушты, чөнки был спорт минең акылым өчен бик һәйбәт һөнәр. Мия атай мен әни әйттеләр килергә. Ул мия акчаны мин 6 яшьтән шөгыльләнәм. Без 7нче урында киләбез шикелле. Шашкалар беренчелеге 2нче ел рәттән уза. Бәйге берничә турдан тора һәм 2 көн буе бара. Шашкалар ул бик үзенчәлекле спорт түре. Бында физик күнекмәләр үтәй белү ярдәм итмәй шул. Бу ярышта катнашу өчен бөтенләй икенче хәлләтләр кирәк. Мин 5 яшьтән шөгыльләнә башланым. Шашка менән мине укытучым Харис Игрисович. Былай безнең тренировкаларыбыз 2 аннан 2 көн. Ярыш вакытында һәр көн инде. Һәр көн буе. Минең кумирым Харис агай, мин уңа охшап шашка белән шөгыльләнергә теләйм. Җиңүчеләргә Рәсәй финалына юлламалар тапшыралар. Финал яйгы каникуллар вакытында Мәскәү өлкәһендә үтә. Минеңсә, шашкалар менән кызыксынган кызлар-малайлар өчен бу бик шәп мөмкинчелек. Шуңа күрә катнашучыларга уңышлар теләйек. Рәсүл Нигъматов, Ринат Кашапов, Таутыл хәбәр өчен.